Шулаиу пеганбарабыц салли Аллах алейхи вассалям айтты, «Ли яккул ахадукум кун би валь яшраб би яминихи, валь яхуз би яминихи». Агар браргыз ашаса, он кулу белән ашасын, ішса он кулу белән ішсын, брар нәрсә алса, он кулу белән алсын. «Фа иннэ шейтана яккулу би ва яшрабу би ва югды бі ва яхузу би Хакыкатта шайтан сул кулымен ашый, сул кулымен ише, сул кулымен бире һәм сул кулы белән ала. Субханаллах. Әгәр без үзебезгә бүген әйләнүп кайтсак, тирә ягыбызга карасак әйләнә тирәге. Сул кулыбыз белән ашыйбыз, сул кулыбыз белән ишебез, сул кулыбыз белән биребез, сул кулыбыз белән алабыз. Бәдрәфкә керсәк, ун кулыбыз белән шистарын алыбыз, су ишкәндә утырып түгел басып ишәбез. Капма каршы яме. Һәм инде шуңа күрә шайтанга ермәс өчен, шайтан төсле булмас өчен, ун кулыбыздан ашарга кирәк, ун кулыбыздан ишергә кирәк, ун кулыбыз белән бирегә һәм аларга кирәк.